Кызларның biraz yazулары булган. Кимнәрнең? Аларның булган борынгы готлар герман кабиләләрендә кебек руннар. Руннар инде балта алып агачта языла торган. Мәсәлән, төрек телендә бу К хәрефне аңлата. Нигә К хәрефне аңлата? Чөнки төрекләрдә ок, татарларда ук. К хәрефе. Укка охшаган. Бу татар телендә, төрек телендә Е хәрефе шундый булган. Нәрсәгә охшаган? Җәйя, лук. Җәйя. Төрекчә яй. Шулай языла. То есть алдан рәсем булгандыр, бәлки. Аннары рәсемнән мәгънә кисәге булган тавыш, аваз. Мәсәлән, С сүзе таяк, сөңге, мәсәлән. Татарча сөңге, төрекчә сөңгү. С хәрефе. М хәрефе, Б хәрефе дә бик кызык. Татарча, русча мусульман сүзе ничек була? Мусульман сүзе русча әйтегез. Лермонтовта. Ничек? Ничек? Мусульман. Дөрес. БМ. Мәсәлән, татарча мыек, төрекчә быек. Татарча борын, башкортларда морын, БМ күчеше. И шулай ук борынгы төрки телендә дә шулай Б хәрефе шулай иде, мәсәлән, М хәрефе ничек? М хәрефе 90 градуска әйләнгән. Бәлки бу балыктан килгән. Әйе, дөрес. Вот синдә логика бик яхшы. И парагыз, БМ үзара күчеш бар. То есть взаимозаменяемость. Бәлки шул алмашыну шул уник язмада шул билгеләр күренә. Әйе. Чөнки төрки халыклар өчен алар бер-берсенә охшаган тавыш, аваз. Шуңа күрә аларның охшаган рәвештә рәсем ясыйлар. Тау мәсәлән, тау тоже вот бер Т хәрефе шулай тоже тауга охшаган яисә каяга, скала. Т хәрефенең бер варианты. Руннар төрле булган бит ул халык. Вот руннар төрле булган, төрле кабиләдә бераз башкача язылган. И төрки халыкларның иң күп вариант бер хәрефнең булган. Кайсы? Иң күп кулланыла торган хәреф Сузыклардан тартык. Нинди? Мәсәлән, желтый уйгуры алдан сарык уйгурлар иде. Сарык уйгурлар. Аннары Г хәрефе кулланыла, аннары юкка чыга. И мәсәлән, руслар бер сүзне кабул иткәннәр Кыргызстанда Иссык күл. Шулай бит? Руслар язалар Иссык. Татарча ничек? Эссе, кайнар, мәгънәсе шулай бит. Төрекчә ничек дип языла? Төрекчә языла ысы. Шулай языла. Димәк, төрек телендә К хәрефе төшә. И шулай ук күп төрки сүзләрендә К хәрефе булган. Аннары кешеләр тизрәк сөйләшергә тырышалар бит. Шуңа күрә сүзләр кыскара бара.
Татар тілінен, түрки тілдерден алынған қойсы сөздерді білесіз рус тіліндегі? Деньги. К-ға біте, К-ға башланған шылай бет? Ne? Азербайжандар айталар гатых. Гатых. Солай қатық К-ға біте, К-ға башлана. Сандық, арғамақ, шүпряк. Шүпряк русларда, украинларда фамилияда қазір Чипрага. И казакларда Чипрак деп айтады. Татар сөзі шүпряк, Чипрак. Ат үстіндегі не? Чипрак. Оны сөздер сөз көп. Kral sözlerini kumrayın. К-ға біткен, К-ға башланған сөздер бек көп. Болған түрки, бұрынғы түрки тілінде де. Миллетлер де қазақ, қазақ. Онар қара қалпақ, қалпақ. По-русски колпак қазір yazıла. Қазіргі татар тілінде калфак. Bu bilen formasyonlar var. И шоңа көре ең көп вариант К харифінде еді. 30-ға яқын. К харифінің yazılışı 30-ға яқын. И алар екі группаға бөліне. Нечке К, европейский К, hem К гортанный Қ. Карачайда шулай yazılır. Mesela Карачай, Карачай. Karşıya içmeyeden. Yok yok. Çay, ну, yılға da bulala. Çay. Карчыға да шулай yazıла. Карчыға. Это ястреб, сокол, балабан. Чуваш тілінде ол была Harp. Bilmezsen okuyamazsın. Мен şolay çuvaş тілінде сөйлеше алмаймын, ama çuvaş тілінде kitaplarını okuyanda kompüter aşağı өзгертесің сіз оқи тұрған сөздерді. Yanlar anlайсың. Hangi sıralar? Önemli türlü türlerde ayrılmalar sözler arılar, ne bir sözlerime alanı toplanan bir şunu bir kitap yok mu adı evler dedim. Ben ayrım yönelken ben çalıştırıp anımızın kolaylarıyla hareket etmeye başladım. Özgürleştim. Принципларын үйренесің өзің, тілдерін үйренгенде. Принципларын. Мәселен, менде. Burada Türk sözü mü? Bıkılacağım. Ermeniler mesela K harfini T iterler, L harfini R'ga aylandırırlar Ermeniler. Mene tatarcha частица отрицания түгел бит. Түгел? Türkçe değil, şöyle bit. Şöyle bit. Kırım'da bir Sudak yanında, tiresinde İstanbul'dan düşken menimçe alar arasında Ermeniler var idi. Çünkü alar aytarlar biz İstanbul yağından keldik Sudakka. Суdak это водная гора Крымда. И alar aytarlar biz сөйлейбіз mesela мен дейір, мен түгіл, мен дейір. Р харфі, Л харфі көші. Черкес халқы Кавказда yaşaydı. Черкес халқы. Олардың тілінде 86 аласы бар.
сөйлештік. И шоң көре черкес халқы татарша бик тез үйренеді. Мәселен, онда тірек фирмаларға келген черкесларға әйтесің нәрселер татарша, алар попугай кебек сенің артынан қабатлайлар. Жіп-жеңіл алар үшін. Чөнки черкес тілі қиынырақ, татар тілі алар үшін бик жеңіл. И алар татар тілінде білелер, алдан Алтын Орда заманында татарша сөйлешелер бітінші. Ол татар тілі болған. Қыпшақ, половец татар тілі. Шул миссионерлар yazып қалдырғандар бит, кодекс Куманикус. Анда 1600 сөз, бірнеше мақале yazғандар. Вот. Бәлки мәселен бізге кірген фарсы тілінен шул кодекс Куманикус сөзлігінде бұғай yazылған. Возможно. Бұғай. Мен келдім бұғай. Ол келген бұғай. Шулай бет, келген бәлки. Қазір біз фарсы сөзін көбірек қолданамыз. Нені сұрау бет? Тағын андары сузықлар ойырмасы да бар бет әйтінен. Ондай аңсырында. Қайдыр? Кетеларсын кәне алар кете алман ортыз. Олар бик қиын һәм ұзын рәвештә язылалар шул крачай тілінде. Мәселен, синең авырыңны алар язалар. Шулай. Сенің татарша синең авыруыңны алар мәселен шул рәвештә аларға жеңіл, вот алар шулай елешкен язарға. Монгол тілінде де шулай бұғай тегі рәттен бек көп қарif жазылады. Монгол тілі яш тіл. Ол яш тіл. Онда да тіркешілік бар. Олай мәселен, қазір аңлатам. Тірекше я единственный человек, шулай бит? Мы без тірекше, шулай бит? Ты сен, шулай бит? Вы сіз, шулай бит? И шундай закон. Біз сенің білен закон аштық бит, БМ күчіші. Тірекше бен Азербайджанларда мен, Крым татарларда мен, Чувашларда нешек? Чувашларда Булгар қағидалары бойынша не харифі тіше. Чувашта не харифі тіше, се харифі тіше. И біз әйтейдік дейді Стамбул. И чувашлар не харифін тішерелер, а мұнда ябыштыралар. Мұнда не харифі тішерелер, мұнда ябыштыралар. И қазіргі чуваш тілінде сен түгіл, эсе, бен эбе чуваш тілінде. И вот шулай мұндай закончыларны білгеш, сен чувашшада аңлай аласың. А бұл мұнда бит схема бар, бірінші сан, то есть я или мы, Б харифтен башылан, ББ, икінші СС, шулай бит? Біз нешек оларды? Қазір, біз тіріктінде. Соңғы харифлер из, шулай бит? Ниндер классика бар, матурлық, тіл матурлық. Мұнда N. Соң көре, бізде ниндер программа кебек нәрседер болған. Менә Төрки телләр, Төрки халыкларының яшәеше аларның ат белән бик тыгыз. Әйе. Һәм ат белән бәрдә Европада табызмыз. Мен айтам, соң көре монгол тілі яш тіл, чөнки ол племен бұйымы кебек. Мәселен, монгол тілінде біз болсақ, мы, монгол тілінде би болалар. Мы. Это как атрофированный тюркский язык. И ат сөзі конь. Монгол тілінде yazıла ағыт. Просто біз айтайдық ат.
Bizning filologlар яза аот, шулай. Аот. Монголлар г хәрефен моның урынына куялар. Ул мәсәлән ари инде Европа телләрендә бу арийский, европейский халыклар алар ат белән соңрак танышканнар. Нигә? Чөнки аларның телләрендә ат төрле сүз белән белдерелә. Ә безнең өчен бер үк сүз бөтен халыкларга, и бу сүз бик кыска. Инглишчә horse, французча ничек кавальмы, кавалер. Моннан кавалер сүзе килеп чыга. Шулай, менә грек теле ул кайсы телләргә керә? Әйе. Но анда шул хәтле ул үзгәргән ки, аңлый алмассың. Мәсәлән, инглиз телендә will, шулай бит? Will это, например, я буду что-то делать. Will. И will есть еще как воля, шулай бит? Воля, намерение. А грек телен укыганда, анда we фга әйләнә. Анда, мәсәлән, буду там делать, например, фа. Икенче сүз эзләгәндә воля, намерение фәлән дигән тоже фа була. Демәк, инглиз теле бу мәгънәне формада кабатлый, грек телендә дә шулай. Ниндидер кануннар бар. Төрек телендә грецизмнар бар. Анда, мәсәлән, төрек телендә сумка, чанта, грек телендә мишәрләрдә кебек чецы була. Сан аты дәгайләнә, санда. Шуңа күрә грек телен өйрәнгәндә төрек сүзләрен күрәсең. Бигрәк тә төрекләр алар бит килгәннәр Урта Азиядан, ком тирәсеннән, җирдән, и без диңгездә әзрәк йөзгәнбез. Греция тирәсендә бик күп утраулар бар, кечкенә диңгезләр. Шуңа күрә грекларда диңгез сүзләре бик күп, балык сүзләре бик күп. И шуңа күрә төрек теле греклардан диңгез белән бәйле күп сүзләрне алган. Анда, мәсәлән, якомоз свечение, фосфорное море, таинственный блеск такой. Бер үк төрек телендә була, мәсәлән, кувалда сүзе. Кувалда сүзен ике формада таба аласыз төрек теле сүзлекләрендә. Вальос и вариос. БВ күчеше күрәсез. ЛР күчеше. Минемчә ул грек теленнән кергән. Тел кагыйдәләрен белгәндә, бу сүзнең мәгънәсен аңларга җиңел. Теге шаманизм таралган бит кызыл тәнлеләрдә, Америкада. Вот аларның бигрәк тә сиу телендә бик күп төрки сүзләрен тапканнар. Бигрәк тә кыска сүзләрен, мәсәлән, әни, ике, два, вот шундый. И башка сүз бар, шап. Шап, значит, это как балта белән шап. Шап егердә. Инглиз телендә дә чоп дигән сүз ул. There is chopper. Chopper кулланыла. Вот шуңа күрә без әйтә алабыз, бәлки инглизлар бу сүзне хуннар заманында бездән алганнардыр. Аннары инглиз телендә бездә кыз дип әйтәләр.
Азербайджаннар гыз дип әйтә. Шулай бит? Чувашларда КГ хәрефе Х'га әйләнә, соңгы хәреф З хәрефе Р'га әйләнә. Бу ротация законы. Еще чувашларда бар шундый нәрсә, херле, красный, красивый тоже Л хәрефе. А инглизләрдә не бар бит сүз? Аннары Л хәрефе ябыша. Бу Төрки сүз, қалсаң, қарап қойсаң, бүтін түрки қабилелердің сүзлеріне біздің законлары бойынша ясалған сөз. Қоян кірәдісіз әнді? Ну, тоже шуаш тілінен бәлки, меніңше, шуаш тілінен. Хунар заманында кіріп қалған бұрын. Бәлки, хунар заманынан. Тінке, біз көбірек герман қабилелер білен дуслаштық. Германларда шулық роника болған, біздің кебек. Ну, біраз түрліше. И инглизлер біздің келуіміздің шыды алмайша, кеткенлер Британияға. Анда біздің сүзлер бигрәктә бізде бит біз мал тұтабыз, сыйырларыбыз көбірек, атларыбыз көбірек. Соң күрә бізде сүт көбірек, сүт продуктлары көбірек. Мәселен, сіз гүбәдиеге нәрсе саласыз? Шулай бит? Шулай бит? Инглиз тілінде көпшілікте қолданылған. Көпшілікте. Ю, о кебек укылай вақыт. Инглиз тілінде шулай языла. Көпшілік. Кімнен алғандар? Ну, шуаштан түгел. Чөнки шуаш тілінде тапарча. Чуваш тілінде творог тапарча, а түрік тілінде творог экшимик. Шуңа күрә татардан бәлки алынған. Чуваштан бүтән тіліне кірген бұрын. Ну, мен бит әйттім сізге, біздің көпшілік бұрынны К хәрефе алған. Бұл біздің изгі сүзлер демек. Біздің қойсы тілінің кересін, бірігі түркі, прототүрк. Ну, болсын, ана прототюрк. И, мәселен, құрт бар, и түрік тілінде башқа сөз. Йогуртмак, сүтіне йогуртмак, йогурт келіп шыға. Балдарлар әйтелер, қазір Дунайда яшап тұрған балдарлар әйтелер, бұл сөзні бүтін халықлар бізден алған. Бәлки алардан, бәлки тіреклерден, кім біле, йогурт, құрт. Аннары башқа сүт білен бәйлі. Күніңіз? Нәрсе? Башқа сүзлерін де білесіз. Переводчик русчанчик была там вариант формасы. Телемны ач формадан. Телемны ач, то есть переведи, и талмач сіздің мұнан келіп шыққан. Қазіргі герман неміс тілінде нешек? Dolmetша. Dolmetша. Burası var. Тоже татар сөзі. Dolmetша, dolmetша. Dolmetş. Шулай ма? Шулай ма? Es керек. Тыдаnsın. Ну яры. Сіз яқшырақ білесіз неміс тілін. Соңырақ башқа сөздерін ала башлаған аралар. Мәселен, бізде хан болмаған кім бола? Эмир. Эмирлар қойын келіп шыққан. Мұхаммед пайғамбарның ең яқын досты һәм туғаны кім болған?
Абу Бакр. Абу Бакр нәсілінен кім келе? Эмир. Вот у Эмир болған. Ол Чингизид бір тамшысы да yok. Эмир. Эмир мұнан Юсуп туған, оныгы ма? Юсупның қызы кім? Сүйіндіке ман арасы? Сүйіндіке? Руслардың князі Юсуп өкайын келіп шыққан. Тоже мұнан, бұл Юсуптан. Князя Юсуповы. Анда Юсуповлар китабын оқып шық, анда Феликс Юсуп yazған. Вот ол шының түрінде яза, Алтын Ордадан келіп шығыш түрінде. Чингисханның неше қатыны болған, неше баласы? Вот Чингисхан, мәселен, аның хисаплағаннан 900 қатын һәм наложницы болған. Идігайның әзірек, Идігай Эмир болғаш, аның рус летописылары бойынша 70. И қазір бұларның Чингисхан балаларының мат капитал көбірек болғаны. Шылай біз? Чингисхан бай кіші, алтын, күміш фәлен. Шоң көре ал яқшырақ өстере балаларын. И қазіргі Британ ғалимнәрі бойынша алар айтайлар имеш 30 миллионға яқын аның нәсілі. Имеш Чингисхан геннары. Монголияда, Татарстанда. А мұның точно, ең әз 5000 бар. 70 қатыны болғаны білгенім. 5000 нәсілі бар Татарстанда. Идігай дастанында Татарстан ауылдарының ikisi генә көрсетілген. Қойсылар. Сабинская мафия. И Тау-Иле. Тау-Иле это Идігай нәсілінен Хузяш. Хузяш мұнда яшеген. Шоң көре Тат Хадяшева да дейп әйтәләр. Хадяшева, Хузяшева. И Сүйіндіков нәсілі де мұндан. И біз сізге Эмир сөзі ғараб тілінен татар тіліне генә түгел, шулай ук инглиз тіліне хатта кірген. Білесіз бе? Эмир сөзі инглиз тілі сөздіклерінде бар. Эмираты да таба аласыз. Аннары фарси сөзі бар. Вот Эмир, русчарақ язабыз Эмир. А оғлу сын нешік бұла? Эмира сын фарсша. И шуңа күрә нинди сүз килеп шыққан бу балалар көп булгач, Эмирза дәсе, Эмирза. Мырза. Мырза. Татар сүзе, әмма хәзер моны чувашлар да үзенә алган, марилар да, мордвалар да бигрәк алган. Чувашлар Мырса яза. Иншаллах. Шул Мырза сүз Таджикистанда да бар. Мирза, Мирзо, Мирзоев. И Нугай урдалары, Крым татарлар Венгрияга, Польшага кадәр йөргәннәр бит. Шуңа күрә Румыния, Молдавияда бу формада. И ул укылай Русия яңгырашы Мирча. Аларның беренче президенты булган бит Мурза Мирча Снегур. Шул Мурза сүзеннән. Бу Мурза белән бик күп исемнәр барлыкка килгән. Ил Мурза, Бек Мурза, Мурзабай белән дигән. Карачайларда, Балкарларда да, әлбәттә, Кумыкларда, Дагыстанда.
Татарша двоюродный брат, двоюродный страничек. Кешегенен суалгендар Шойме? Онда мишерлерде тудыка, тумача, туганнан туган. Тириклер. Кишемне табалмадык шуны сөзен, бир сөзгө айта Ну алмадык. вот, менде калын сөздүк бар, диалектологик. Анда бик көп вариант бар. Бире аласыңыз сизге ана шул иң түрки болгон, иң татар болгон вариантты кайсы сан? Ике туган деп айтканчы, Менимче туган. Туган деп айтырган. Мен чекитпеген ике туган. Тентүрлү деп айтып коем. Ике туган түгүл, туганнан туган. Туган деп айтылат. Шулай да деп айтылат. Анда бир 15 вариант. Мен бир үсемлекни карап чыктым. Просверникме. Анын 80ге якын варианты бар. Бир үсемлекнин татар тилинде. Русларда да тиги белый гриб бар бит, гапгади. Бүтүн кишиге аңлашыла. Әмма рус тилинде анын 28 варианты бар. Анды-мынды тигинди. И бизге аңлаталар, русский язык стройный, единый. Русский язык тоже не единый. Татар тили тоже не единый. Татарский язык. Шуңа көрө грипларга келгенде бик кызык нерсе. Сразу хатırга келе. Башкыртлар әйтәләр, башкыртлар венгрлардан туган. Имеш башкыртларда юрматы кабиләсе бар. Вот. Чынлап та венгрлар мында йөргән, венгр сүзлеген ачсагыз, анда 800 казан татар сүзен таба аласыз. Но әмма башкыртлар әйтәләр, венгрлар безнең өчен туган, әмма башкырт телендә гриб гөмбә сүзе ничек була? Вот. Венгр телендә шулай язылышы. Менә татарча вот язылышы. Әмма башкырт телендә бу сүз юк. Вот, а башкыртлар әйтәләр, без якын туганы венгрларның, шундый сүз юк. Чувашлар язалар шулай, кампа, шулай кебек. Кампа. Ну, шулай кампа, гөмбә, просто алфавитлар без төрле. Шуңа күрә без әйтә алабыз, тел мәгълүматлары буенча, бәлки без венгрларга якынрак башкыртлардан. Onlar венгрлар, мадиярлар бу яктан килгәннәр, әйе. Мәсәлән, без әйтәбез apple, алма, шулай бит, яблоко. Тилләрдә акыбы алма. Алма түгел, алма. Үзбәкләр әйтә алалар алма. Алма. Чувашлар улма. Тирикләр элма. Тирикләрдә. Венгрлар тегендә киткәч, алар тирикләр астында яшәгәннәр шулай бит. Әмма венгрда алма сүзе ничек була? Шуңа күрә дә без әйтә алабыз, тирикләрдән, чувашлардан татар теле якынрак. Миңа да кызык. Анда, мәсәлән, шул мифологияга кайтабыз, борынгы чыгышчыларга. Мәсәлән, җил анасы, су анасы, шундый мәгънәләре бар бит. Вот венгр телендә бар, җил аны, как это, мать ветра, җил анасы.
Шулай венгр тілінде не, ну, ышанычларыбыз да шуңа күрә бәлки бер-берсенә бәйле. Башкортларда ничек бронза була, йөз кебек, йөз. Бездә җиз кыңгырауның нары, җыр бар бит. Җиз, вот венгрларда шулай кебек языла, җиз, это, бронза. Демәк, татар теленә якын. Татар теленә һәм казакларга, чөнки аларда бар бит бер геологларга булышкан сүз. Җиз казыган. Казакстанда бар бер урын, борынгы төркиләр бәлки анда бакыр казыганнар. Бакыр казыгач урынның исеме калган җиз казган. Монда, мәсәлән, мин һәр биттә ачсам, монда ышанычлар күренәчәк. Төрки халыкларының, Мишәлнең, татарның, Касым татарның, Астрхан татарның гомернең ишетүе. Бу гырып-гадәтләрнең мисаллары, аның исемнәре, китап бик калын, сәгатьләрчә укый алабыз. Моны берләштергән автор Баязитова. Минем статьям 2 санда чыкты. Шундый китапта яздым. Духовная культура. Монда шаманизм, башка нәрсәләр. Төрки халыклар Сибирдә яшәүче, индейцлар. Шулай Ками, Керемет. И бик кызык нәрсә Сульде бар. Бәлки без монголлардан алдык Сульде. Тоже ул җан мәгънәсенә бик якын. И татар шагыйрьләрнең берсенең фамилиясе Сульти, Рөстәм Сульти. Минемчә ул Сульде сүзеннән килеп чыккан. Тоже җан, рух мәгънәле сүз. Ну, бу белем бик киң һәм аны тирән өйрәнергә мөмкин. Без Башкорт дәүләт университеты студентлары белән, мәсәлән, бер елны Пермгә барабыз. Башкортлар карыйлар, татарлар Пермгә барган. И икенче елны безнең артыннан киләләр, әйтәләр, анда яшәүче Перм башкортлары. Шул без ала алмаган китапларны сорап алалар, яшерәләр китапларны. Вот, ну, шундый вакыйгалар булган.